Bayram bugün Gadi bayram tugel Күз яшьләре тама торганы Мәйданнарда янган уттан көчле Йөрәкләрдә яна торганы Мәйданнарда янган уттан көчле Йөрәкләрдә яна торганы Мәйданнарда янган уттан көчле Йөрәкләрдә яна торганы Bayram bugün Qaysı kübrəg ikən Şatlığımı әллә sağışı Сугыш алып Келген həsrətlərini Basalmadı yıllar ağışı Сугыш алып Келген həsrətlərini Basalmadı yıllar ağışı Сугыш алып Келген həsrətlərini Basalmadı yıllar ağışı Bayram bugün Мәйданнарга килгән 80 яшы узган солдатлар Кирәк түгел сугыш курокларга Кабат басылмасын бармаклар Кирәк түгел сугыш курокларга Кабат басылмасын бармаклар Кирәк түгел сугыш курокларга Кабат басылмасын бармаклар Bayram bugün иң кыйммәтле бәйрәм Күп корбаннар аңа түләнгән Җилләр генә сәлам алып килә Каберлектә үскән үләннән Җилләр генә сәлам алып килә Каберлектә үскән үләннән Җилләр генә сәлам алып килә Каберлектә үскән үләннән